Сыйныфта барысы дамы? Барысы да. Рәхмәт, Луиза. Бүген ничәнче апрель? 27 апрель. Атнаның нинди көне? Чәршәмбе. Чәршәмбе. Рәхмәт. Хәзер, укучылар, без сезнең белән түбәндәге шигырь юлларын карыйбыз. Ялкау түгел Сания, иртән бик иртә тора. Кечкенә генә булса да, урынын үзе җыя. Әлеге шигырьдән фигыльләрне табып әйтегез әле. Кемнәр әйтер икән? Луиза? Тора. Тора, дөрес. Тагын бер фигыль. Дилия? Җыя. Җыя. Ә хәзер, укучылар, без төрләнешне искә төшереп китәбез. Мин. Торам. Син. Торасың. Ул. Тора. Без. Торабыз. Сез. Торасыз. Алар. Торалар. Рәхмәт. Икенче фигылебез җыя. Мин. Җыям. Син. Җыясың. Ул. Җыя. Без. Җыябыз. Сез. Җыясыз. Алар. Җыялар. Рәхмәт. Ә хәзер әйтегез әле, ни өчен без бу фигыльләрне искә төшереп киттек? Узган дәресләрдә нинди темага сөйләшкән идек? Әйдә, рәхмәт. Мин өйдә булышчы темасына. Дөрес, мин өйдә булышчы темасына. Димәк, бүгенге дәресебезнең темасы Мин өйдә булышчы дигән теманы гомумиләштереп кабатлау. Ярар, укучылар әйтегез әле, ә сез өйдә әниләрегезгә булышасызмы? Булышасызмы? Әйе, булышасыз. Ә ничек булышасыз? Луиза әйт әле, син әниеңә булышасыңмы? Әйе, булышам. Ничек булышасың? Идән юам. Идән юам, рәхмәт. Кер үтүклим. Камилла, син ничек? Мәчеләргә су сибәм. Әйе. Родион, син нишлисең? Мин тузан суыртам. Син тузан суыртасың, дөрес. Василина, син нишлисең? Мин савыт-саба юам. Рәхмәт, бик дөрес җавабы. Мин идән себерәм. Син идән себерәсең. Тагын, ә кем сеңлесен карый? Кем сеңлесен карый, Луиза? Мин сеңлесен карыйм. Мин сеңлемне карыйм. Дөрес. Рәхмәт, укучылар. Сез бик ярдәмчеләр икәнсез. Әти-әниләрегезгә хәзер инде бер-берегездән сорагыз әле, спросите у товарища, помогает ли он маме? Парларда эшләп алабыз, бер-берегездән сорашасыз. Әйдәле, Василина. Си, Радель, син әнигә булышасыңмы? Әйе, булышам. Ничек булышасың? Кер үтүклим һәм ашарга әзерлим. Ой, рәхмәт. Булдыргансыз. Рәхмәт, Василина. Рәхмәт, сезгә дә рәхмәт. Тагын кемнәр ничек булыша, әйдәгез әле. Лиля, әйт әле, син әниеңә булышасыңмы? Әлбәттә, булышам. Ничек булышасың? Мин үткән идем. Әйе, рәхмәт. Рәхмәт. Булды. Әйдәле. Адель, әйт әле, син әниеңә булышасыңмы? Әйе, булышам. Ничек булышасың? Мин чүп чыгарам. Чүп чыгара икән. Рәхмәт, укучылар. Ә хәзер миннән сорагыз әле, спросите у меня, что я сделаю утром? Гөлсем Ахметовна, ә сез иртән белән нишләдегез? Хәзер әйтәм. Мин иртән укучылар тордым, юындым, зарядка ясадым, иртәнге ашны әзерләдем, гаиләмне эшкә озаттым, кечкенә кызымны балалар бакчасына, улымны мәктәпкә алып килдем, ә үзем эшкә килдем. Менә булдыргансыз, Гөлсем Ахметовна. Рәхмәт, Луиза. Инде хәзер, укучылар, слайдка күз салабыз. Әлеге слайдта дөрес тәрҗемәне табарга кирәк. Беренче слайдка карыйбыз. Сделайте вместе дома уборку. Дөрес тәрҗемәне кем әйтер икән, Родион? Өйгә бергәләп җыештырбыз. Тикшерәбез. Дөресме? Дөрес. Икенче слайдка күз салабыз. На улице долго не играйте. Камила? Урамда озак уйнамагыз. Дөресме? Бик дөрес. Өченче слайдка күз салабыз. Утром надо заправить постель. Луиза? Иртән урыннары җыярга кирәк. Иртән урынны җыярга кирәк. Дөресме? Дөрес. Булдырасыз икән, укучылар. Эшне дәвам итәбез. Ә менә сез үзегез бик эшләргә яратасыз, әниләрегезгә булышасыз. Әниләрегез сезне мактыймы? Мактыйлармы әниләрегез? Луиза, син әниең ничек мактый? Булдыргансың, кызым, ди. Рәхмәт. Родион, син әниең мактыймы? Булдыргансың, улым, ди. Рәхмәт. Тагын ничек мактый әниләрегез? Василина? Кызым бик яхшы. Булган, ди. Булган, ди. Әйе, рәхмәт. Ранель, син әниең мактыймы? Әйе. Әйе, мактый. Ничек мактый? Менә булдыргансың бит. Рәхмәт. Булды, укучылар. Инде хәзер мактау сүзләрен дөрес сайлап алырга кирәк булачак. Слайдка игътибар белән карыйбыз. Әни, без өй җыештырдык. Әйе. Менә булдыргансың. Тикшерәбез. Менә булдыргансыз, дөрес. Икенче слайдка карыйбыз. Абый, мин кибеткә бардым. Луиза. Син бик эшчән икәнсең. Дөресме җавабыбыз? Җавап бик дөрес. Рәхмәт, укучылар. Өченче слайдны карыйбыз. Апа, мин өй эше эшләдем. Кем җавап бирә? Активрак җавап бирәбез. Кем җавап бирә? Юля. Син яхшы эшләгәнсең. Син яхшы эшләгәнсең, дөресме? Бик дөрес, укучылар. Рәхмәт. Инде эшебезне алга таба дәвам итәбез. Алга таба рәсемнәргә игътибар итәбез. Малай нишли икән рәсемнәрдә? Хәзер җавапларны тикшереп карыйбыз. Беренче рәсемдә Камила малай нишли? Малай идән юа. Тикшерәбез җавапны. Әйе, идән юа, бик дөрес. Икенче рәсемдә Василина Тузан суырта. малай тузан суырта. Бик дөрес. Өченче рәсемдә Родион Малай чүп чыгара. малай чүп чыгара. Рәхмәт. Дөресме? Дөрес, укучылар. Хәзер алдагы слайдка күчәбез. Рәсемнәргә күз салабыз, игътибар белән карагыз. Алты рәсем. Беренче рәсемдә Карина. Малай тузан сөртә. Малай тузан сөртә. Дөрес. Луиза. Малай кереп. Малай кереп тукый. Бик дөрес. Юлия. Малай ашарга пешерә. Дөрес. Малай ашарга пешерә. Дүртенче рәсемгә карыйбыз. Дүртенче рәсемдә нишли? Луиза. Малай сеңлесен карый. Малай сеңлесен карый. Бик дөрес. Алтынчы, бишенче рәсемгә карыйбыз. Әйдә. Малай гөл җыя. Дөрес. Алтынчы рәсемдә малай нишли икән? Василина. Идән себерә. Малай идән себерә. Бик рәхмәт, укучылар. Димәк, сез үзегез дә шундый эшчән, тырыш икәнсез. Ә хәзер инде әз генә биремнәрне катлауландырабыз. Нокталар урынына тиешле кушымчаларны куеп язарга кирәк. Укучылар, әйтегез әле, без сезнең белән инфинитив фигыльләрне үттек. Инфинитив фигыльләр нинди сорауга җавап бирәләр? Кемнәр белә? Инфинитив, Луиза? Нишләргә? Нишләргә дигән сорауга җавап бирә икән. Димәк, сезгә нокталар урынына нишләргә дигән сорауга җавап бирә торган фигыльләрне куярга кирәк булачак. Беренче рәсемне, ой, беренче җөмләне карыйбыз. Әйдә. Әни урамга чыгарга мөмкинме? Тикшерәбез җавапны. Дөресме? Дөрес. Икенче җөмләне. Гөлләргә еш су сибәргә ярамый. Әйе, юлларга, гөлләргә еш су сибәргә ярамый. Бик дөрес. Өченче җөмләдә, өченче җөмләдә Родион нинди сүз куябыз икән? Кич безгә Радик килергә тиеш. Кич безгә Радик килергә тиеш. Рәхмәт. Дүртенче җөмләдә. Балаларны юарга кирәк. Рәхмәт, Василина. Үзләштергәнсез, укучылар, рәхмәт. Хәзер инде сезнең алларыгызда таблицалар куелган. Шушы таблицаларны тутырырга кирәк булачак. Бирем мондый: фигыльләрне таблицага урнаштыр. Беренче баганага безнең җавапларны язалар. Кем яза беренче баганада? Боерык фигыльләрне тутырырга кирәк. Камила һәм Әдилә. Беренче багананы тутырасыз. Икенче багана инфинитив фигыльләрне сайлап алып язасыз. Юля һәм Луиза. Өченче багана хәзерге заман хикәя фигыльләр. Сез өчәү тутырасыз һәм инде калганнар үткән заман хикәя фигыльләр тутырабыз. Ручкаларны алдык, укучылар, фигыльләрне сайлап алып язабыз. Аста фигыльләр бирелгән. Булдымы? Хәзер Карина белән Аделя бетерә дә тикшереп карыйбыз. Беренче баганадагы фигыльләрне укып күрсәтегез әле. Камила, укып күрсәтегез әле. Нинди фигыльләрне яздыгыз? Боерык фигыльләрне. Бас, утыр, җыйма, ярдәм ит, тыңла. Тикшерәбез җавапны. Дөресме? Дөрес. Икенче баганага безнең җавапны кемнәр язды? Луиза. Чишәргә, эшләргә, юарга, сизмәскә, барырга. Барырга. Тикшереп карыйбыз җавапны. Бик рәхмәт, укучылар, дөрес үзләштергәнсез. Өченче багананы тикшерәбез. Әзерли, уйлый, эшли, булышлый, җырлый. Җырлый. Дөресме җаваплар, укучылар? Дөрес. Дүртенче багана, Василина. Бирде, әйткән, язмаган, килмәде, утырган. Утырган. Әйе, дөрес. Хәзер инде алдагы биремгә күчәбез. Алдагы биремдә, укучылар, шушы белгәннәрегезне сез тиешле формада әйтеп бирергә тиеш буласыз. Карыйбыз. Как сказать о том, что ты делаешь в данный момент? Сезгә сөйләм үрнәге бирелгән, речевой образец дан. Мин дәрестә утырам. Шул ук үрнәктә җөмләләр әйтәбез. Тагын ничек дип әйтергә була, Луиза? Мин идән юам. Дөрес, мин идән юам, Мин Камилә. язам. Мин язам. Тагын, Василина. Мин кибеткә барам. Мин кибеткә барам. Рәхмәт. А как сказать о том, что ты уже сделал? Сөйләм үрнәге бирелгән. Мин дәфтәрдә яздым. Василина. Мин кибеткә бардым. Дөрес. Карина. Мин шигырь сөйләдем. Дөрес, бик дөрес. Һәм Луиза. Мин укыдым. Мин укыдым. Рәхмәт. Как выразить повеление? Бер-берегезгә эш кушыгыз әле. Сөйләм үрнәге, дәфтәргә яз. Тагын ничек дип әйтергә була, укучылар? Әйдәгез, әйдә, онытып җибәрдек менә. Родион? Луиза яхшы яза. Яз. Луиза, яхшы яз. Луиза, эш куш әле берәрсенә. Василина, укы. Укый. Укы. Дөрес, Василина, укы. Ә хәзер инде как выразить просьбу? Бер-берегездән үтенеп сорагыз әле. Әйдәгез. Камилә, яхшы укый әле. Әйе, яхшы укы әле. Тагын нинди тәкъдимнәр булыр? Луиза әйтә әле, карагыз әле икәү. Камилә, тыңла әле. Бик дөрес, тыңла әле. А как похвалить? Хәзер инде бер-берегезне мактап күрсәтегез, Василина. Ранель, әйбәт булган. Бик дөрес. Тагын нинди мактау сүзләре бар? Булдыргансың килә. Бик дөрес. Тагын. Ранель, мактап күрсәт әле берәрсен. Ничек дип әйтергә кирәк? Шәп булган, әйбәт булган дияргә кирәк, димә? Бик рәхмәт, укучылар. Ярар, инде менә эшли торгач, без сезнең белән әкият аланына килеп җиттек. Хәзер без сезнең белән мультфильм карап китәрбез. Ләкин мультфильм караганнан соң биремнәрне, тест биремнәрен үтәргә кирәк булачак. Игътибар белән карыйбыз, укучылар. Бабай шалкан утыртты. Шалкан көн үсте, төн үсте, бик зур булды. Күперде. Атналар, айлар үтте, җәй үтте, көз җитте. Песи тычканны чакырып килде. Тычкан песигә, песи Акбайга, Акбай кызга, кыз әбигә, әби бабайга, бабай шалканга ябышты. Эй тарталар, эй тарталар, җыйнаулашып тарта торгач, шалкан түзмәде, тамыры-ние белән каерылып чыкты. Булды, рәхмәт. Укучылар, без мультфильмын гына күргәнебез юк иде. Ә әкиятне сөйләгәнебез бар безнең. Әйме? Хәзер миңа сорауларга җавап биреп китегез әле. Бабай нәрсә утыртты? Лиза? Бабай шалканны утыртты. Шалкан утыртты. Шалкан нинди булып үсте? Шалкан нинди булып үсте, Ранай? Шалкан бик зур булды. Бик зур. Үсте, әйе, бик дөрес. Бабай кемне чакырды? Шалканны тартырга бабай кемне чакырды? Родион кемне чакырды? Бабай әбине чакырды. Әбине чакырды. Әби кемне чакырды? Әби оныгын. Әби оныгын чакырды. Оныгы нәрсәне чакырды? Акбайны чакырдымы? Акбайны чакырды. Акбай нәрсәне чакырды? Мыраубикәне чакырды. Ә Мыраубикә нәрсәне чакырды? Тычканны чакырды. Бик дөрес. Ә хәзер инде үзегезне компьютер тестлары белән сынап карыйбыз. Рәхим итегез. Рәхмәт, укучылар, тест биремнәрен бик әйбәт үтәдегез. Инде хәзер диалоглар төзеп карыйбыз. Менә, беләсең килсә, бабай шалкан утыртты. Чынлапмы? Әйе, чынлап. Бабай шалканны язын утырттымы? Әйбәт үзе утыртты. Үзе генә утырттымы? Әйе, үзе генә утыртты. Ранель, безнең бабай шалкан үстерде. Чынлапмы? Әйе, чынлап. Бабай булдырган. Шалкан бик зур үстеме? Әйе, бик зур үсте. Ә ничек шулай бик зур үсте соң? Бабай шалканга вакытында су сипте, йомшартты. Чүбен кем утады? Мин утадым. Менә Родион булдыргансың. Рәхмәт, Ранель. Бабай шалкан утырткан. Шалкан зур булып үскән. Ай Аллам, вай Аллам, каен үскән бу шалкан, кайсы ягыннан тортым, ничек кенә чыгарыйм, тукта әбине чыгарыйм әле. Әбисе, әбисе, кил монда. Ятып кына утырыр мисең? Тагын нигә чакыра? Нәрсә булган бу бабайга? Шалкан шалканга карап тора. Күр, әбисе, нинди шалкан үскән безнең бакчада, бергәләп тартып чыгарыйм, тотын минем аркага. Әби бабайга, бабай шалканга тотынган. Тарталар, тарталар, тартып чыгара алмыйлар икән. Маймыл бабай тотынды. Кызым, чакырыйк әле. Кызым, кызым, кил әле син бергә. Ай, битләрем алынды, иреннәрем кызарды. Әбием, тагын нәрсәгә? Менә өйдән чыгардың. Кара, кызым, үскәнем, шалкан ничек зур үскән, бергәләп тартып карыйк, бу шалканны чыгарыйк. Кыз әбигә, әби бабайга, бабай шалканга тотынган. Тарталар, тарталар, тартып чыгара алмыйлар икән. Ай-яй, кулым бик арды, тортылары авырлар. Акбайны да чакырыйк, булышсын тортышырга. Акбай, Акбай, кайда син? Ник бирегә килмисең? Акбай, булыш, бик авыр, бу шалканны тортыр. Һау-һау, ни булды монда? Кем шулай сакрын китә йортны? Бер көрәкне китердем, әнигә дә китердем. Һау-һау, ни булды, Гөлзирә? Тотын минем, тотын минем артыма, әйдә шалкан тортырга. Акбай кызга, кыз әбигә, әби бабайга, бабай шалканга тотынган. Тарталар, тарталар, тартып чыгара алмыйлар икән. Һау-һау-һау, булмый болай, шалкан бигрәк зур булган. Кая син, Мияубикә, ярдәмгә килеп җит, ә? Мяу, мяу, мяу мин. Һәрвакытта уяу мин. Сөт эчәм, тычкан тотам. Йокларга бик яратам. Акбай, Акбай, ник уяттың мине? Бабай шалкан үстергән. Шалкан гаҗәп зур булган. Тартып-тартып карыйбыз, һич чыгара алмыйбыз. Булыш әле, Мияубикә. Песи эткә, эт кызга, кыз әбигә, әби бабайга тотынган. Тарталар, тарталар, тартып чыгара алмыйлар икән. Мяу, мяу, арыдым. Ә шалкан чыкмый һаман. Бергә-бергә җиңел булыр. Ярдәм сорыйк тычканнан. Тычкан, тычкан, чи-чи-чи, син кайларда йөрисең? Һич тимәскә сүз бирәм, килсәң иде бергә. Качып йоклый кемнәрдән, әллә шуны сиздеңме? Мияубикә, ни кирәк? Чабып килде тизрәк. Бабай утырткан шалкан зур булып үскән. Тычканның ярдәме кирәк, тартып чыгарыйк тизрәк. Тычкан песигә, песи эткә, эт кызга, кыз әбигә, әби бабайга тотынган. Тарталар, тарталар икән, шалкан килеп төшкән. Бабай чәчте орлыгы, сулар сибеп үстерде. Витаминлы, бик файдалы, тәмле булып өлгереп. Эй, бабай! Без бик уңган, үстергән шундый шалкан. Шалкан үскән, зур булган, бөтен бакчабыз тулган. Бала РФ сайтыннан алынган мультфильмнар безнең балаларыбызга бик тә ошый. Дәрестә без ул мультфильмнарны еш кулланабыз. Безгә алар диалоглар төзергә, бер-беребезгә сораулар бирергә, тест биремнәрен үтәргә һәм дә инде монологлар төзеп сөйләргә ярдәм итә. Мультфильмнар бик ачык, эчтәлекле итеп эшләнгән, шуның өчен дә әлеге мультфильмнар балалар күңеленә еш килә. Укучылар, әйтегез әле, бүгенге дәрестә кулланган мультфильм, Шалкан әкияте буенча эшләнгән мультфильм сезгә ошадымы? Ошады. Күңелле мультфильммы? Күңелле мультфильм. Алга таба да без Бала РФ сайтыннан яңадан-яңа мультфильмнар көтеп алабыз. Рәхмәт, укучылар, өй эшен бик әйбәт иттереп эшләп килгәнсез. Инде дәресебезне йомгаклар вакыт та җитте. Әйтегез әле, бүгенге дәрестә нинди темага сөйләштек без? Луиза әйт әле. Мин өйдә булышчы темасы. Әйе, мин өйдә булышчы, димәк, ярдәмче, булышу темасына сөйләштек. Рәхмәт. Инде хәзер үзебезне тикшереп карыйбыз бер генә берничә мәкаль белән. Мәкальләрне дәвам итегез дип атала бу бирем. Тирләп эшләсәң, Камила? Тәмләп ашарсың. Тәмләп ашарсың. Эше барның Ашы бар. Ашы бар. Эш беткәч, Луиза? Уйнарга ярый. Уйнарга ярый, бик дөрес. Кем эшләми? Шул ашамый. Бик дөрес. Эш сөйгәнне кем җавап бирә? Камила? Илсөяр. Илсөяр. Бу мәкальләр барысы да эш турында. Укучылар, дәресебезне йомгаклап, мин сезгә теләк телисем килә. Сез киләчәктә дә әти-әниләрегезгә зур булышчы, ярдәмче булып үсегез. Һәм дәресебезне Габдулла Тукайның дүртьюллыгы белән тәмамлыйсым килә. И балалар, эшләгез сез! Иң мөкатдәс нәрсә эш. Эш агачы һәрвакытта бик юмарт китерер җимеш. Уңышлар сезгә! Укучылар, шуның белән дәрес тәмам. Сау булыгыз!